2021 елда гараж амнистиясы турындагы закон үз көченә кирергә тиеш. Яңа кагыйдәләр буенча гаражны миллек итеп теркәү җиңеләячәк. Законсыз объектлар киресенчә сүтеләчәк. Нәрсәләр үзгәрер? Эфирда таянуктас тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Иңелек менә бу амнистияның нинди функция үтәү турында сөйләүдән башлыйк әле. Марат әфәнде, нәрсәләр үзгәрәчәк дип уйлыйсыз? Бу әле законопроект кылып бит әле, ул каралмаган, кабул ителмәгән. Но анда ике категорияга бөләләр, минем уйлавымча. Беренчесе не капитальный, то есть капитал булмаган гаражлар и капитал гаражлар. То есть без инде уйлавымча ул капитал булмаганнар ул тимер гаражлар инде такие вакытлы чаннар, ракушкалар, башка бирләр. Вот анда закон проект буенча бу мәсьәлә бирелә регионнарга и шушы теге муниципаль органнарга инде. Менә бу тема буенча чыгарга тиешле монда урыннарда үзенең тәртипләрен, аның ничек оформитергә, и шул тәртип буенча гына мөмкин булачак оформитергә. Это капитальное строение, у меня электрический кирпич гаражлар, может анда болгандыр кооператив системасы. Вот анда инде эш җиңелрәк, анда бу закон проект нигезендә 10 көн эчендә аны безнең инфоция аша ул гаражларны һәрбер теләгән кеше үзләренә аны инде закон нигезендә оформить итә ала, и шуннан аның булачак законның хуҗасы. Гараж төшенчәсенә дә аңлатма бирик әле, Фәрит әфәнде. Монда бит күп төрле бәхәсләр туа, кемдер үзе төзеп куя, кемдер терки, кемдер документлары булмаска мөмкин. Менә ниндирәк төзелмәләрне, корылмаларны дип әйтик, без гараж төшенчәсенә бүген кертә алабыз. Марат әфәндегә бераз әйтеп китәсем килә. Бу закон әле кыры закон. Дөресен әйткәндә, зур шәһәрләр өчен бу проблема бүгенгесе генә килеп туган проблема түгел. Бу проблема инде дистәләгән ел бара. Бу гаражлар буенча бигрәк тә менә безнең Казанны карасак, урта районнарда, Вахитов районнарында мәсәлән, анда ул проблема инде 10 елдан артык бара. Нәрсә әйтергә кирәк? Монда беренче башлап әйтергә кирәк, эштергә бүлергә кирәк. Беренчесе зур иләр, төзелгән иләр арасындагы гаражлар турында бара. Икенчесе Марат әйтеп киттенде, бу инде кооперативлар турында бара. Һәм өченчесе законсыз рәвештә куелган гаражларда эс түгел, алар турында да бара. Һәм бу закон, бу проектны карап китсәң, бу законда регионнарга бирелә, әмма дә ләкин механизмы, законлаштыру механизмы бар, законлы булмаган гаражларны алу механизмы күрсәтелмәгән. Монда җитешсезлекләр күп, һәм бу тигезсезлекләр китереп чыгарыр дип уйлыйм. Һәм бу проблеманы, бу законны кабул иткәнче һәр хәлдә күпмедер дәрәҗәдә тагы бер кат карарга кирәк дип әйтәм. Һәм анда әле инде хәзер үк борчылышлар һәм күп кенә сорау бирүчеләр табыла. Менә шундый сорауларның берсенә тыңлап үтик әле. Бәлки шуларга җавап эзләрбез аннары. Хәерле кишләр. Минем бүгенге экспертларга шундый соравым бар иде. 1994 елны минем әти гараж төзү кооперативына керә, озакка сузмыйча пайларын түли һәм менә күптән түгел, берничә ел элек 19 елда аны рәсмиләштерү эше белән шөгыльләнә башлый. Техник паспорт әзерләгәндә кадастр инженеры әтинең җире, гараж астындагы җире, андый гаражлар берничә күрәмсең, Казан администрация җирләре белән кисешә дигән нәтиҗә ясый. Әлбәттә, хәзерге көндә ул аны рәсмиләштерә алмады. Бу җирне суд аркылы гына рәсмиләштереп буламы? Һәм тагын менә яңа канун кабул итү күзлегеннән, бәлки мондый ситуациялар яңа канунда да каралачак. Экспертларның фикерен ишетәсе килә иде. Нәкъ әлеге ситуациядә ничегрәк, кем җавап бирәсезме? Мондый чираклар бигрәк тә Казан шәһәрендә бик күп. Мин үзем судлар белән бу чырашкан бар монда. Монда гараж кооперативлары үз вакытында 90-2000 елларда бездә бит инде бик күп гараж кооперативлары төзелде. Шул вакытта төзелгән вакытта алар территориясын икеләтә зурайта, әмма дә ләкин гаражларның җирен законлаштырмый. Һәм шул килеш кала. Менә бу проблема, шушы ханымның нәкъ менә шушы проблемасы. Моны суд аркылы да законлаштырып булмый. Берничә тә законлаштырып булмый дип әйтер идем. Әгәр дә бу яңа законда менә шушындай гаражларга кагылышлы статьялар кабул ителсә, әлбәттә законлаштырып була. Тагын бер нәрсә әйтеп китәсем килә. Бу җир, мәсәлән, үз вакытында законлаштырылмаган, әмма дә ләкин бүгенгесе көнне
ул җирне инде кемдә булса алса, моны инде суд аркылы да законлаштырып Нәрсә эшләргә кирәк? Ләйсән, бәлки сез җавап бирерсез. Менә бу очракта монда тегендә дә барып булмый дигән кебек, һәм үзеңдә бер нәрсә эшли алмыйсың. Кайда урталыкта була? Менә бу вакытта, менә бу гараж амнистиясе монда ярдәмгә килергә мөмкин дип әйтәм. Чөнки менә ул әйткәнчә 99 елда төзелгән булгач, димәк, менә бу категориягә керәбез дигән сүз. Чөнки менә бу гараж амнистиясендә әйтелә, 2004 елның декабрьнә хәтле төзелгән менә бу гаражлар дип әйтик инде, менә шул спискка кертелергә мөмкин дип әйтелә инде. Минемчә, әгәр дә bu amnistiya şoy og'inda zakon qonun mana bu qabul etilmasa, shoyda suд aşa menimcha buni o'zlashtirishga mumkinlik bo'lur deb o'ylayman. Ләкин мондай очраклар күп микән? Зәра ханым, мондай менә судка мөрәҗәгать итүләр, моңа кадәр эшләүләр, әле законга аерым тукталырбыз. Менә моңа кадәр ниндирәк очраклар белән сезнең очрашка булды? Миңа калса, инде 2004 елдан соң төзелгән гаражлар, аларны законлаштыру процедурасы ул инде каралган. Менә хәзерге вакытта сүз алып барыла шу 30 декабрьгә 2004 елга кадәр төзелгән объектлар хакында. Шуңа күрә хәзерге вакытта менә суд аша законлаштыру, минем уйлавымча, андый эшләр бар. Менә шул хәзерге законопроект ул да булса, менә шушыны җиңелләштерү ягыннан bir мәгънәсе дип аңлыйм инде мин шуны. Шул кешеләргә аны законлаштырып, алар аны объект итеп кадастр учетка куеп, һәм тиешле налогларын түләп барырга тиешләр дигән шул файдадан дип уйлыйм инде мин бер яктан. Икенче яктан бу китергә мөмкин шул ук вакытта менә хәзер төзелгән аерым тора торган гаражларны законлы рәвештә аларны күчерү хакында. Бетерү хакында. Күчерү хакында. Шуңа миңа калса, бу ханымның ситуациясе буенча бүгенге көндә аны законлаштыру мөмкинлеге бардыр дип уйлыйм мин. Чөнки минем аңлавымча, күпмедер өлеше генә җирнең муниципаль җир белән теге кушылган. Шуңа күрә монда дөрес килгән очракта теге суд аша үзенең хукукын яклау мөмкинлегенә миңа калса законлаштыру мөмкинлеге бар. Һәм закон моны җиңеләйтергә дә тиеш бит инде бер яктан. Фәрит әфәнде, хәзер сезгә сүз бирәбез. Рәшит әфәнде, менә сез ничек уйлыйсыз? Чөнки закон уйлап чыкканчы бездә инде аны ничек урап узуйларын изләр. Монда бит әле, әгәр дә син үзеңнең менә бу милкеңне теркисең икән, син әле өстәмә салым да түләп барырга тиеш дигән сүз. Менә бу киресенчә хәзер өстәмә каршылыклар тудырып, кешеләр моңа ничектер шикләнебрәк карамас микән әлеге законга? Әлбәттә, бик күптән салынган гаражлар бар. Мәсәлән, әле мин хәтерлим, Алмасиның иңгә дә якын ул, Солдат урамының башында ялгышмасам Ринат Ибраһимовның ташты кирпичтән салынган гаражы бар, инде 2 янәше салынган инде. Бәлки миндә хәзер монда Ибраһимов яшәде дип теге элмәтәктә дә куеп буладыр. Миңа калса, ул комачауламый кешегә юл буенда инде әлбәттә менә сезнең янда бакча бар иде. Ул бакчаны бетереп анда йоклар салып куйдылар. Менә алар минемчә законсыз. Бездә бит кайда тишек бар. Гаражлар урынына салдылар моны. Ләкин бит таштан ясалган, махсус рәвештә теркәлгән гаражлар алар тора, аларга тия алмыйлар. Ансы дөрес, ләкин шушы 2 гаражны күреп, аның янында тагын салдылар да, юл буеннан гаражлар тизелеп китте. Әлбәттә, аларның нидән түгел, теге алына торган тимер гаражлар. Шуңа күрә монда минемчә карарга кирәк, комачауламый икән кемгәдер, юлга комачауламый икән, йорт-салыга комачауламый икән, калдырырга була, ләкин Казанда шундый проблемалар миңа калса. Бездә үзәктә җир бик кыйммәт, кайда тишек бар, шунда йорт китергәләрдә соралар, йөрергә урын юк. Без бит Казанның йөзе турында сүз алып барабыз. Ул законсыз дип әйтик, миндә теге кешегә комачаулый торган гаражлар, кешегә комачаулый икән, аларны алырга кирәк. Менә инде шундый МКТ-янда агач үсәргә тиеш. Алар анда бина салып куялар. Монда урамны киңәйтергә кирәк, анда гараж салып куялар. Шуның кебек монда кайга кирәк беренче чиратта моторма шәһәргә уңайлымы һәм кешенең сәламәтлегенә зыян китермиме? Үч принциптан килеп. Без монда темадан читләшә башладык. Гаражларын салып куелган гаражлар турында бар. Юзер әфәнде, менә без әйттек, закон турында күпмедер дәрәҗәдә ул шулай ук каршылыклар тудырмый микән монда һәм салым түләү ягыннан менә ниндирәк үзгәрешләр булырга мөмкин? Гомумән тәртип урнашырмы бу өлкәдә сезнеңчә? Минем уйлавымча, бу күп кенә гражданнарга файдалы булып та чыгарга мөмкин. Чөнки үзегез беләсез, мәсәлән, безнең Казан шәһәре җирлегендә
юллар төзиләр. Әйбет, бу муниципаль хуҗалыкка кирәк булган очракта, әйеме? Бу очракта бит инде синең әгәр дә йортыңа яки йорт участогына анда ул милекләштерелгән булса, хусуслаштырылган булса дагын, синең милкең булса дагын, аны муниципаль муниципаль шартлар өчен кирәк дип, аны синнән тартып алырга мөмкин. Бу очракта билгеле бер түләү компенсация каралган. Әгәр дә син гаражыңа, әйбет, менә бүгенге көндә шушы амнистия була калган очракта рәсмиләштереп куйсаң, син үзеңнең документыңны күрсәтеп компенсация сорый аласың. Без бит инде хәзерге законнар буенча барыбыз дагын үзебезнең милкебезне рәсмиләштерәбез, аңа теге хукук биргән документларыбызны теркибез, әйбет, теркәү палатасында. Һәм инде теге конституцион хукукларыбызны үти торган добросовестный дип әйтим инде гражданнар буларак, аларга салым да түлибез. Бу салым түләүдән генә түгел. Менә бер гараж өчен, мәсәлән, минем үземдә гаражым бар, әйбет, Казан шәһәр читендәрәк урнашкан. Аның өчен миңа якынча 1000 сумга якын салым килә инде. Шуның җиренә якынча 400 сум җир салымы килә. Менә шуны тапкырласак, бүгенге көндә Россия күләмендә әйтәләр 3,5 миллион, 5 миллион ярымга кадәр шундый теркәлмәгән гаражлар бар дип. Ул бюджет өчен инде җыела якынча 5 миллиард сумнан алып 7 миллиард сумга хәтлек. 85 субъектка булсак, ул 60 миллионнан 80 миллионга хәтлек кенә туры килә. Бу инде җирнең кайда урнашуына карап, теге бюджет өчен артык акча, күп акча керә дип әйтеп булмас иде бу чакта. Бу күбрәк тә уйнанылган, менә шушы гражданнарның хукукларын яклау максатына чыгып эшләнгән закон проекты. Ышанып калыйк, әмма рәсмиләштермәгән гаражларның язмышы нинди булачак? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру, без бүген гараж амнистиясы турында сөйләшәбез. Фәрит әфәнде, сез ниндер фикерләр белән килешмәдегез, ахыр рекламага киткәнче. Монда күп төрле инде фикерләр яңгырар, ләкин барыбер әле без төп сорауга җавап бирә алмыйбыз. Нәрсәләр үзгәрер һәм чыннан да тәртип урнашыр микән яңа законга гамәлгә кергәч? Ул әкрен генә тәртип урнашып килә инде. Закон бит инде ул зря юктан гына килеп чыккан нәрсә түгел, ул бит проблема бүгенгесе көнне генә күтәрелеп килгән түгел. Инде ул дистәләгән ел күтәрелеп килә торган проблема. Әле без безнең бит күп законсыз куелган гаражлар. Мына әйтеп үтелде, бер законны куелган гараж янына дистәләгән законсыз куелган гаражлар. Әлбәттә, аларны алу җиңел булмаячак. Монда бuna бу закон үзе бер механизм, үзе статьялар куеп, ничек һәм нинди сәбәпләр белән алырга мөмкин булыр икән дигән сүз килеп туа. Тимер гаражлар турында сүз дә юк. Аны бүгенгесе көнне мировой судлар, инде район судлары белән җиңел генә әйттереп решение алалар да, бер атна эчендә алып китәләр аны. Ә менә кирпич гаражларны җиңел генә булмаячак. Монда механизм булырга тиеш. Сез нинди фикер белән килешмисез монда? Мин монда күп чакта килешәм. Менә шуңа ачыклык кертәсем килә. Менә бу алда ханым соравын бирде, миңа калса булайрак. Ул кооперативның теге урнашкан җир кишәрлегенең чикләре шәһәр чикләре белән кисешә диде ул. Бу чиракта бу бердә дөрес түгел, моны суд аркылы гына хәл итәргә була, яки менә шул кооператив урнашкан җирлекне шәһәр җирлегенә кертеп куйырга кирәк. Законлы рәвештә. Чөнки җир кодексы буенча теге населенный пункт дип әйтәбез, аның границалары, аларның чикләре башка категориягә кергән җирләрнең чикләре белән кисешергә тиеш түгел. Менә шул. Шулай микән соң, Фәрит әфәнде, сез? Монда сез дә бераз аңлап аңлатырга әйтмәдегез. Дөресен генә әйткәндә, монда бу бит инде жаңа закон, ул үз вакытында гаражный строительный кооператив булган. Шулай бит? Аның җире булган, анага ул документларны биргәннәр. Ул һәр хәлдә дистәләгән ел аның өчен налог түләп килгән. Әмма ләкин җирне кооператив узаконить итмәгән, то есть законлаштырылмаган. Шуңа күрә бу проблема килеп туа. Шул ук вакытта муниципалитет җирне башка кешегә дә биреп куйган булырга мөмкин. Бу очракта моны суд аркылы да бу законда законлаштыра алмый. Әмма дә ләкин бүгенгесе көнне суд практикасыннан чыгып әйтәләм, әгәр дә кооперативның җир территориясе икән, әмма дә ләкин күпмедер дәрәҗәдә ул законлаштырылмаган икән, моны суд аркылы бүгенгесе көнне законлаштырып була.
Шедәйе. Һәм без бүген машиналарны кую парковкалары турында да күп сөйләшәбез, Марат әфәнде. Менә без бит инде сез дә әлеге мәсьәләне күп өйрәнәсез, тапшыруда да күтәрдек. Шул ук, мәсәлән, Европа мисалларын куллану, кешеләргә ничек уңайлы чыгып, монда мәсәлән балалар уйнап йөри дип уйлыйк, монда шул ук аерым машиналар тора, бер үк җирдә түгел. Бу мәсьәләне күпмедер дәрәҗәдә хәл итә башладылар. Ә менә гараж юнәлешендә без барыбер башка илләргә караганда артта калмыйбызмы икән? Гомумән гаражлар белән нәрсәләр эшләп була киләчәктә? Ну, бик дөрес. Менә бүгенге көндә бу гаражлар буенча тәртип урнаштырырга кирәк. Чөнки без хәзер алга барабыз. Менә бу быел 20 елны битендә президентыбыздан менә бу наш двор безнең ишегаллы дигән программасында эшләп китте. Менә шушы программаны эшләгән чакта без менә бу шундый кыенлыклар белән администрацияләрдә, район администрацияләрдә бездә менә бер компаниялар мондый кыенлыкларга очраштык. Чөнки шундый мотор коробка ишегаллында мотор гына ишегаллы мөмкинчелек бар. Аның өчен менә президентыбыз аркасында билгеләде. Анда менә шу гаражлар. Алар белән нишләргә дигән сорау менә сезнең соравыгыз. Бүгенге көндә бу капиталь булмаган гаражлар, бу тимер гаражлар турында сүз бара. Аның өчен суд та кирәк түгел. Хәзер ул һәр шәһәрнең бабитин депутатлары, муниципаль депутатлары бар. Менә безнең Катар шәһәрендә депутатлар кабул иттеләр. Менә бу аның һәр шәһәрнең инде үзенең тәртибе бар, благоустройство, тоту. Ишегалларның инде хәлдә анда упрощенный вариант әйтергә була, җиңеләйтелгән. И администрация суд карарыннан башка да бу гаражларны алырга мөмкин. Әгәр дә синең рәсми рәвештә теркәлгән булса да. Юк, алар без теркәлмәгән. Алар без теркәлмәгән. Без инде аны практикада күрдек. Бүгенге көндә даже ул кайчан 15-20 ел элек бирелгән булса, ул вакытлыча куллануга аның уже сроклары узган. Инде соңгы бер 10 елда андый җирләрне уже кешеләргә биргәннәр юк гаражны. Шуңа күрә элекке булган документ аның срок чыккан. Шуңа күрә без күрдек, аны теркәлгән гаражлар бик сирәк, ул менә шу кирпич гаражлар арасында гына була. Шуңа күрә шу усул белән бүгенге көндә шәһәр буенча да, и районнарда да изләгән гаражлар инде алар алынды. Аның өчен специаль район тендер билгеләй, аңа подрядчик та була, и шушы даже бюджеттан күп булмаса да акчада бирелә шушы гаражлардан ишегалларын чистарту өчен. Чөнки аны онда мотор ишегал булырга тиеш. Онда балалар өчен дә, аллар өчен дә, шуңа күрә чынлап та бу гаражлар безнең шәһәребезнең дә, районнарында бизәмәй. Һәм аңлатып китик әле, безнең тагын бер видео язма бар, Росреестр вәкилләре менә моның ничек теркәү процессын аңлатып бирәләр. Игътибар экранга. Моның өчен нишләргә кирәк соң? Беренче чиратта җирле үзидарә органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаражны бүлеп бирү турында гариза язарга кирәк. Әлеге гаризаны МФЦ ашада тапшырырга мөмкин. Икенчедән, сезнең кулыгызда документ булырга тиеш. Гараж сезнең милкегез булу турында, әлеге документларга пай түләү турында документ, гаражны бүлеп бирү турындагы карар булырга мөмкин, һәм башка документлар булырга мөмкин. Әлеге чакта дәүләт пошлинасы түләргә кирәк түгел. Һәрбер төбәк үз документларны исти ала, кирәкле чакта. Татарстанга килгәндә әлеге өстәмәләр билгеле түгел әле. Һәм алар тиздән билгеләнергә тиеш. Менә монда әгәр дә инде без эшне җиңеләйтү турында сүз алып барабыз икән, әгәр дә синең димәк кулыңда берәр төрле документ бар икән, син моны җиңел генә һәм рәсми рәвештә теркәй аласың дигән. Әгәр дә бу җирдә мәсәлән кемнәрдер нәрсәләр төзергә тели икән, анда һәм ниндидер яңа корылмалар салырга икән, бу чиракта ни эшли алалар алар? Менә шу корылманың собственнигы турында сүз бара. Ул вакытта барбыр да документлары булырга тиеш бит инде. Аны регистрация үтер өчен алар, мәсәлән, нидә булса коммуналь түләүләре мәсәлән кулында булырга мөмкин. Шуның белән ул барбыр да доказать итәргә мөмкинлек бирә дип әйтәсе килә инде. Әгәр дә инде мәсәлән шул җир бар, яңа корылмалар турында сүз бара икән инде. Ул вакытта иң беренче чиратта менә бу җирләрне без бит инде арендага алу турында сүз бара. Мәсәлән, дирдә булса корылма бар икән, безгә баштан дәүләт арендага биреп тора. Шул арендага биргән арада сезнең шул корылмаларыгызны менә шул регистрация үткәргә тиеш дигән сүз. Ләкин монда бит без менә бу гараж амнистиясе турында сөйләшкәндә әйтеп үттек, монда корылмалар
2004 елның декабрында хәтлегенә төзелгән корылмалар турында сүз бара. Безнең күп кенә гаражлар нәкъ шул дата хәдәр урнашкандыр. Чөнки аннан соң ничектер бары рәсмиләштереп. 2004 елдан соң инде андый гаражлар куелмады да инде. Кирәге дә булмагандыр инде вакытта. Менә бу амнистия турында әйтәбез икән, монда ике өлешкә бүлергә буладыр. Гизер әфәнде, кемдер рәсмиләштерәчәк, кемдер барыбер рәсмиләштермәячәк. Менә аларны нинди язмыш көтә? Бу чиракта инде менә гараж амнистиясе ул бит халык телендәге сүз, бит. Шунлап торып уйлап караса, документның төп нөсхәсе дип әйтегәндә, атала гражданнарның гаражлары һәм алар урнашкан җир кишәрекләренә хукукларны җайга салу мәсьәләсендә Россия Федерациясының кайбер закон маддәләренә төзәтмә кертү. Бу беренче җаттан нәрсә турында әйтә? Гаражга түгел, гараж урнашкан җиргә хукук мәсьәләләрен җайга салу буенча. Әгәр дә инде кемдә шул гараж амнистиясе кабул ителгән чакта менә шушы максат, шушы форсаттан дип әйтик, файдаланып калып рәсмиләштермәсә үзләренең җир участокларын гараж урнашкан һәм шул гаражларның соңыннан бит милеккә. Бу чиракта инде ул гражданнарның бу гаражларындагы капиталь булса дагы тартып алырга мөмкиннәр һәм бу чиракта инде бернинди түләү каралмаган. Икенчедән, ул бит инде күчмәсез милек объектына әйләнәчәк аннан бит. Аңа барлыкка киләчәк син документы булгачтан сатып алу мәсьәләсендә, теге мирас буенча калдыру мәсьәләсендә һәм шул ук күчмәсез милекне залогка салып кредит алу мәсьәләсендә хәл итәргә була. Шуңа күрә минем уйлавымча бу гражданнар өчен бик файдалы һәм күп кенә документларны рәсмиләштерү бушка булачак дип әйтәләр. Күп сөйләштек без бүген менә бу гаражлар турында тапшыру ахырында. Рәшит әфәнде, менә гараж бүген нинди функцияны башкара? Кемнеңдер бит ул, мәсәлән, 100 километр, 100 чакрым ераклыкта булырга мөмкин ул. Анда тора, кемдер онытырга мөмкин. Марат әфәнде, сез дә бәлки әйтерсез, менә нинди функция башкара бүген гараж? Нәрсә өчен кирәк ул? Чынлап та соңгы вакытта инде бигрәк тә менә кыш көне хәзер битендә кеше үй янында калдыга уңайлы да. Мәсәлән, минем олабым шу 1 май урамында Киров районында Шохырда инде анда гаражлар бик күп. Ул бәянгәсен шунда куя, бәянгәсен шунда саклый. Әле без менә бу әлек кенә барып, бәянгә алып кайттык, 2 капчык бәянгә менә дигән сакланган. Ул әлбәттә ул гаражда анасын битендә хәзер модага кирип китте. Ел сайын теге имештәки 1 ел дәвамында киелмәгән киемне файдаланмасаң инде аны искемескә дип әйтергә була диләр. Без инде менә шул киелгән киемнәрне илтеп куябыз, бәянгәне илтәбез. Менә шундый ул бер саклагыч вазифасында үти. Һәм күмешракта шулай түгел микән бу? Менә алмаз бик дөрес, менә сорау бирдегез, вот гараж нәрсә ул? Без безнең күз алдына китәбез гаражда машина кую урын дип. Менә без үзебезнең тәҗрибәдән чыгып әйтәбез. Без инде шул дәврендә гараждан бердән ачырга туры килмәде. Менә шу гараж сине яры белән генә булса, ансалы бик әйбәт. Ул гаражда бензин, май, газ баллоны, пропан, кислород, анда ни генә юк. Менә берсе туры китер, менә кислород белән майны, нефтьпродукт, аны бер вакытта бер куя ярамый. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, менә тапшыруда безне караган тамашачыларга да бу бик тә шундый теге мөһим сорау, чөнки ул гаражда нәрсә саклана. Ул менә без инде менә 2 ел эшлек аны белән шөгыльләнгәндә даже бер куркып та калдык. Әгәрсе безнең 9 катлы йортларыбыздагы яшәүчеләр, алар порох бушкасында яшәгән. Шуңа күрә менә ул гаражда оформиткәчтен тагын инде бер закон или шундый тәртипме, чөнки гаражда мин уйлыйм, булырга тиеш машина. Диләрә ханым, менә ниндирәк үзгәрешләр көтеләчәк һәм тәртип урнашырмы сезнеңчә киләчәктә? Дәүләт файдасыннан тәртип урнаштырырга тырышу күренеп тора инде. Чыннан да монда теге безопасность дип әйтәбез инде менә сүз китте. Шул хакта да, чөнки ул гаражлар бит барыбер шәһәр эчендә, анда кем нәрсә белән шөгыльләнгәнен бүгенге көндә беркем дә белми. Чыннан да, анда закон проектында, әле без инде сүз алып барабыз баратик проект хакында гына, әле ул 2нче тапкыр, әле февральдә генә каралачак, февраль загында транспортный средства куяр өчен генә каралган. Миңа калса хөкүмәт шундый процедурасын табачак. Менә аны ничек тикшерергә хөкүмәтнең һәр вакытта да бар мөмкинлеге, теләгән очракта любой правоотношение буенча тәртип урнаштырырга хөкүмәтнең андый мөмкинлеге бар. Миңа калса процедурасы булачак. Ләкин монда плюсы да, минусы да булачак. Чөнки хәзерге вакытта менә куллана торган законсыз дип әйтәбез инде без әйме. Кайберләре төзелгән үз көчләре белән узак еллар кулланалар. Ләкин бу китерергә мөмкин. Шушы закон әгәр дә инде көченә керсә, ул да булса дәүләт аларны алу мөмкинлеге туачак, барыбер ул процедура булачак. Каршылыклар туачак, каршылыклар булачак, кызганычка каршы. Безнең вакыт әле күп түгел, нәтиҗә ясап әйтсәк, Фәрит әфәнде, менә бу амнистияның кабул ителүендә нәрсә таяныктасы бар тиеш сезнеңчә? Тәртип салу
һәм шәһәрне чистарту дигән китерәчәк дип уйлыйм мин. Гаражны вакытында теркәп, документларны тәртипкә китерергә онытмагыз. Законсыз гаражларны иртәме, соңмы юк итәргә мөмкиннәр. Исәнлектә күрешергә ясын.